Рахманов Альберт Магалимович, 511 нче сайлау участогының председателе. Бүген инде без сайлауны Татарстан Республикасы Президентын һәм инде үзебезнең район советына, шәһәр советына депутатлар сайлауны башлап җибәрдек. Бүген инде безнең алдан сайлау башланды һәм инде мобильный группа автобуста комиссия членнары, шулай ук наблюдательләр өйләргә чыгып киттеләр. Алдан инде без әзерлек эшен алып бардык. Һәрбер урамда без инде белдерүләр элеп куйдык. Бүгенге көндә инде менә хәзер авто аларның алар инде автобуска килеп сайлаячаклар. Шундый возможность бирәбез сайлаучыларга, чөнки инде безнең сайлаучыларның төрлесе бар, әбиләр, бабайлар. Алдагы сайлауларда шулай булды, алар үзләренең рәхмәтләрен әйттеләр. Менә инде сәгать 8-дә мин Председатель буларак участокны, сайлау участогын ачтым. Һәм инде безнең член, членнар һәм шулай ук наблюдательләр автобуска утырып чыгып киттеләр. Бүген хәзерге бу вакытта менә 45 минут вакыт үтте. Инде шушы арада бер 20 кеше сайлауга килде. Аларга инде бүтән участокларга үзебезгә зур уңышлар телим. Бернинди замечаниесез уңышларны җиңеп чыгарга кирәк.